Алдагы кытлау хатыбыз зур Ширкли авылына аша. Бүген үзенең 38 яшьлек матур туган көнен Батыр ир-ат Бирюков Ренат Мөнир улы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны газиз әти-әнисе, яраткан тормыш иптәше Гөлия, кызлары Алсу, Мәрьям һәм Диния котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Хак Тәгаләдән сорап алган, нык көткән, бердән-бер сөенешебез, картлык көнебездә терәгебез булган татлы алмабыз, Ринатыбыз 1984 елның 16 ноябрендә барыбызны да шатлыкка күмеп якты дөньяга аваз салды. Тыйнак, сабыр, акыллы, йомшак күңелле, ылы йөрәкле булып үскән балабыз кичкенәдән үк яшүсмер чагында да бер кайчан да безгә авырлык һәм йөзебезгә кызыллык китермәде. Улгайып җиткәч, сөекле киленебез Гөлияне очратып, матур гаиләләрен кырдылар. Һәм безнең бәхетебезне арттырып, берсеннән-берсе кадерлерәк булган 3 татлы оныкларыбызны бүләк иттеләр. Барча ата-ана өчен дә үз баласыннан да якынрак, татлырак, әйбәтрәк бала юктыр билгеле. Әтисенең горурлыгы, минем өметем, әби-бабаларының сөенече булып, улыбыз көн артыннан көн узып улгайып җитте. Сокланабыз да, горурланабыз да аның белән. Кадерле, татлы балабыз. Ихластан сине яшьлек тагында килгән матур туган көнең белән котлыйбыз. Алга таба сиңа улым, исәнлек, уңышлар телибез. Һәр вакыт кешелекле бул, башкаларны үзеңнән түбән күрмә. Уйларың гел яхшылыкта булсын. Яшь, матур чагыңның кадерен бел. Һәр көнне сагынып искә алырлык булсын. Моңа хәтле улым, йөзебезгә кызыллык китермәдең. Алга табада мин булдырам дип яшә. Ярдәм, киңәш кирәк вакытта без һәр вакыт янәшәңдә. Батур улым инде үсеп җитеп, гаиләсен дә корып өлгерде. Менә бүген 38 яшьлек дигән туган көнен бәйрәм иттерде. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур туган көнең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы, гаиләң нык таянычың булсын. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр. Чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син бар акыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Бердән-берем дисәм, аз да булыр. Җир шарында син бит бер генә. Яратамын сине, Ринат җаным, тигез гомер язсын яшәргә. Тормыш юлы безгә туры булсын, киртәләр безне гел шитләтеп узсын, хыянат җиле безгә тимәсен, сөйгелебез бер дә сүнмәсен. Хөрмәтле Ринат Мөнирович, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Каршы алып, дугалар укый башлыйм. Изге Коръән аятләрен ул кайыма багышлыйм. Уймадасың исемдә, тәүлек әйләнәсендә. Улыма дуга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыккаем улыгынам, юлыңа булсын уңгына. Кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгына. Тәүфиклы бул, акыллы бул, диеп сиңа көч бирәм. Үземне дә бит әлин, шулай итеп үстергән. Уймадасың исемдә, тәүлек әйләнәсендә. Улыма дуга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыккаем улыгынам, юлыңа булсын уңгына. Кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгына.
yaşır, ömrün bäxitde öter. Senin bäxitli bul, senin bäxitli bul, miňa ömürler